Котлыйм сезне. Рәхмәт. Сез кастингның беренче турын уздыгыз. Ура! Котлыйм барыбызны да. Иң мөһиме безнең компашка в сборе. Югыйсә, мин узып, сез уза алмасагыз дип борчылган идем. Мин аласызмы соң үзегез белән? Юк, алмыйбыз. Мила, син безнең новенький турында берәр нәрсә беләсеңме? Теләсәң, эзләп карый алам. Бик рәхмәтле булыр идем. Башлыйк ВКонтактедан. Марат новенький раздевалкаларның кая икәнен күрсәтергә сорады. Марат? Булат. Исеңә төшермәкче идем. Мин кастингны уздым. Синең өчен шат, ләкин бар күңелем белән түгел. Димәк, син минем өч теләгемне башкарырга тиеш булачаксың. Егетләр, мин җитди карарга килдем. Без Зәлия белән бергә булачакбыз. Дүрт кыз һәм дүрт егет сайланып алынгач, беренче бирем дуэтлар белән бәйле. Һәм сез киләсе атнада комиссиягә үзегезнең дуэт номерларыгызны тәкъдим итәргә тиешсез. Без Әлия белән чынлыйбыз. Нәрсә? Җырламыйм мин синең белән. Теләкләремне чынга ашырыр вакыт җитте. Мин хәзер синең яныңа киләм һәм син дусларыңа кастингта минем белән чыгыш ясауны игълан итәчәксең. Кастингның киләсе турында без Марат белән бергә чыгыш ясаячакбыз. Өстәвенә безнең бәхәс турында беркем дә белергә тиеш түгел. Минем белән чыгыш ясау синең үз теләгең булып тоелырга тиеш. Марат бит ул новенький. Коллективта аңа үзләшергә кирәк. Өстәвенә кастинг. Шуңа күрә ярдәм кирәк дип уйладым. Ә башта безнең белән киңәшләшергә кирәк дип син уйламадыңмы? Бу бит сезнең дуслыгыгызга хыянәт итү дигән сүз. Әле шундый мөһим кастинг алдыннан. Мин сиңа берәр ничек булыша аламмы? Киләсе турда минем белән җырлыйсың килмиме? Егетләр, Данияр кайда икән белмисезме? Минем сообщениеләргә җавап бирми. Юк, мин аны кичә соңгы тапкыр күрдем. Мин дә. Сезгә беренче бирем ничектер җиңел тоелмадымы? Миңа хәзер вообще җиңел түгел. Миңа да кем белән җырларга, Альба белән яисә Мила белән. Икәү бергә җырлагыз. Рәхмәт. Ләкин минем башка планнар. Бу бирем Зәлия белән аралаша башлау өчен идеаль момент. Хәтта Рифат мине динамит итеп ташлады. Булат, елама, ярсыма. Мин үзем гаепле барсына. Шулай. Вот чукынчык. Миңа һаман җавап бирми. Кем? Зәлия, мин аңа инде 10 тапкыр шалтыраттым. Шалтыратма, язып куй. Яздым, WhatsAppта, Телеграмда, запрещенограммда, электрон почтасына хат та җибәрдем. Җавап юк. Каратам бер вариант бар. Телефон номеры аша Сбердан акча җибәр дә, анда бер сум да җитә һәм сообщение беркет. Фу, егетләр, болай эшләргә ярамый, бу сталкерство дип атала. Җүләрләнеп йөргәнче, Зенлига кереп, кайда икән карыйсың да һәм туп-турыдан-туры сөйләшәсең. Ул вообще-то мине блокировать итеп атаннан. Гаҗәп түгел. Миңа да барлык социаль челтәрләрдә язсалар, мин дә блокировать итеп куяр идем. Сәлам барчагызга да. Сәлам. Сәлам. Гафу, сообщениеларга җавап бирмәгәнгә репетициядә бит. Кем белән? Зәлия белән. Бу нәрсә дигән сүз? Бу киләсе турда без Зәлия белән чыгыш ясаячакбыз дигән сүз. Нәрсә? Син шаярасың? Юк, кичә без аның белән җырларга сөйләштек. Бүген инде репертуарны барлап номер куя башладык. Понятно. Рифат. Рифат, тукта. Син мине аңларга тиеш. Нәрсә аңларга? Гомерлек мәхәббәтең башканы сайлагач, син аңа үч итү теләге белән Зәлияне чакырудымы? Шуны аңларгамы? Ә син минем турында, дустың турында уйладыңмы? Минем хисләрне аңларга тырыштыңмы? Зәлия белән бергә җырлау минем өчен никадәр мөһим икәнен син белә идең. Братан, мин сиңа братан түгел. Братаннар алай эшләми. Кызлар, мин шундый нәрсә белдем. Нәрсә? Марат турында мәгълүмат. Ул дөрес булса, ә ул 90% дөрес. Новенький Камилә Маратовнаның туганы. Кайдан белдең? Мин барлык социаль челтәрләрен карап чыктым. Фото, видео, подписчикларын, дусларын. Үзенең аккаунтында бернинди кызык әйбер юк. Ә менә аның дуслары арасында мин Айнур дигән егетне таптым. Айнурның фотоларына карап Сабирова Рәзилә дигән ханымны таптым. Ул ханым Маратка да язылган. Шулай итеп, мин Рәзилә ханымның социаль челтәрләреннән карый башладым һәм Одноклассникларында Гаилә дигән альбомны таптым. Син Одноклассникларда бар? Регистрироваться итергә туры килде инде. Вот. Гаилә альбомында ниндидер бәйрәмнәрдән, җыелыштан фотолар бар. Әлеге фотода Камилә Маратовна белән Марат та бар. Һәм моннан нинди нәтиҗәгә килеп була? Алар туганнар. Вот именно! Әйттем мин сезгә, ул монда болай гына килеп эләкмәгән. Так, ярай, бу мәгълүмат белән ничек кулланып буласын уйлап карарга кирәк әле. Зәлия, сөйләшәсе сүз бар иде. Мин сузып тормыйм, вакытыңны да артык алмыйм. Миңа калса, без синең белән иң яхшы дуэт исеменә бик тә туры киләбез. Кара, син чибәр, мин дә чибәр. Син талант, мин дә талант. Гомумән алганда, без бер-беребезгә бик тә туры киләбез. Аңлыйсың инде, әйме? Менә мин сиңа карыйм да, йөрәгемдә шундый матур җыр туа. Ишетәсеңме? Без бу җырны бергә башкара алыр идек. Кит әле! Тукта, тукта, син йөрәгеңне тыңлап карамадың. Ишетәсеңме? Ишетәсеңме безнең җырыбызны? Уф, кит әле, бәйләнмә әле! Без бергә җырларбыз дип уйласаң, ялгышасың. Мин синең белән җырламыйм! Язма да, шалтыратма да. Безнең дуэт мөмкин түгел! Марат, нәрсә булды? Бер нәрсә булмады, синең хәлеңне белергә кергән идем. Марат, күпме син бу дөньяда яшисең, шуның хәтле беләм мин сине. Шуңа күрә, имеш, хәлеңне белергә болай гына кердем дип әйтүеңә бер дә ышанмаячакмын. Бу кастинг барып чыга торган нәрсәме ул? Әлбәттә. Алмаз Нуруллович бик җитди карый бу сорауга. Алмаз Нуруллович ул продюсер? Әйе. Димәк, мин җиңгән очракта чит илгә китәчәкмен. Әйе. Дөресен әйткәндә, син бу кастингта катнашуыңа мин бик шатмын. Уйламаган идем, әмма син афәрин. Сер булмаса, нәрсә этәрде сине бу адымга? Җиңеп, иҗат белән шөгыльләнә башласам, әтигә бу минем ошамаячак. Шуңа күрә бу тема миңа бик ошый. Нишләп син әтиеңә шуның хәтле начарлык телисең, ә? Ләкин миңа җиңәр өчен синең ярдәмең кирәк булачак. Бернинди ярдәм турында сүз барырга мөмкин түгел. Бездә гадел кастинг һәм Алмаз Нуруллович бөтен карарларны үзе кабул итә. Миңа андый ярдәм кирәк түгел. Мин үзем гадел конкуренция яклы. Миңа икенче төрле ярдәм кирәк. Беренче этапның шартлары ул дуэт җыр. Ә мин Диана белән җырлаячакмын. Диана? Мин аны Данияр белән җырлый дип уйлаган идем. Барсы да шулай уйлагандыр, ләкин ул минем белән җырлаячак. Исемлеккә язып куя аласың. Ярар, яхшы. Диана бик талантлы кыз. Ә, нинди ярдәм кирәк соң миннән? Диана турында күбрәк мәгълүмат беләсем килә. Нәрсә ул ярата, нәрсә яратмый, ничек укый. Иҗатка килгәндә кайсы яклары көчлерәк һәм башкасы. Репетиция барышында бер-берегезне якынрак, яхшырак белерсез. Вакыт кысынкы. Өстәвенә ул миңа бик ышанып бармый. Ә мин аның белән яхшы номер куясым килә. Арабызда күпер салырга булыш инде. Мин һәрбер студент турында мәгълүмат җыеп йөрмим, әмма булдыралган хәтле булышырга тырышырмын. Номерыгыз искиткеч булыр дип ышанам. Рәхмәт, Камилә апа. Камилә Маратовна. Данияр, тукта, сөйләшик әле. Сөйләшик. Дурацкий ситуация килеп чыкты. Диана, син миңа бер әйбер генә әйт. Аның белән җырлау шәхсән синең үзеңнең теләгең. Спор дороже денег. Өстәвенә безнең бәхәс турында беркем дә белергә тиеш түгел. Әйе, ул бит яңа кеше. Аңа ярдәм кирәктер дип уйладым. Ләкин бу бәйге кастинглар аркасында минем дуслыгыбызны югалтасым килми. Без бит бала чактан ук кулга кул тотынып, бер-беребезгә ярдәм итеп, бүгенге көнгә килеп җиттек. Һәм бүгенге реалияләр безнең дуслыгыбызга комачаулый икән, мин катнашудан баш тартачак. Минем өчен дуслык беренче урында. Кирәкми. Син хаклы. Кастинг аркасында без дуслыкны югалтырга тиеш түгелбез. Мин синең теләгеңне кабул итәм, тик киләчәктә андый карарларың турында иртәрәк беләсе килә иде. Андый карарлар башка булмас дип өметләнәм. Мир? Мир. Димәк, син Зәлия белән җырлаячаксың? Юк. Ничек инде? В смысле ул синең белән җырлый? Без аның белән бергә җырларга сөйләштек. Ул үзе миңа тәкъдим итте. А я что, дура иң яхшы студент белән чыгыш ясаудан баш тартырга? Тик иң беренче ул минем белән җырларга теләде. И что? И то! Сез дуэтыгызны директорга кереп, исемлеккә керттегезме? Кем белән кем һәм нәрсә җырлыйсын үзегез хәл итәсез. Дуэтларга бүленгәч, миңа килеп исемлеккә язылыгыз. Юк. Ә мин керттем, печать куелды. Сәлия, сәлам. Конкурста мин белән җырлыйсың килмиме? Юк, мин Булат белән җырлыйм. Вообще-то мин Булат белән җырлыйм. Алар да исемлеккә кертелгән. Камилә Маратовна сөйләшәсе сүз бар иде. Зәлия, бар яңадан чык һәм матур гына шакып кер. Мөмкинме? Мөмкин. Нәрсә булды? Минем Рифат белән җырлыйсым килми. Ярар, башка кеше белән җырла. Башкалар уже заняты. Рифат кына калды. Ә мин аның белән җырламаячакмын. Ох, Зәлия, тынычлан. Зур сәхнәдә сиңа бик күп кешеләр белән очрашырга, эшләргә туры киләчәк. Һәм алар сиңа ошамаска мөмкин, күңелеңә ятмаска мөмкин. Ләкин сыйфатлы иҗат җимеше тудырыр өчен сиңа бөтенесе белән уртак тел табарга кирәк. Сәхнәдә иң беренче ул тамашачылар өчен эшләү. Аннары инде сезнең теге төрле ниндидер моментларыгыз. Ошамаса, конкурстан баш тарта аласың. Сине беркем дә көчләми. Ә хәзер гафу ит, миңа эшләргә кирәк. Бүтән берничек тә булыша алмыйм. Карарың турында игълан итәргә онытма. Җырны мин сайлыйм. Без проблем. Матур булаймы шулай? Сәлам. Сиңа да сәлам. Без бергә җырларга тиеш. Хәтерлим. Димәк, бүген сәгать 3-тә хореография залында көтәм сине. Мин була алмыйм. Минем өстәмә дәрес. Әйдә 4-тә. Өстәмә дәрес 5-кә кадәр. 5-тә. 5-тә минем Алтыда. репетитор. Репетитор 8-гә кадәр. Димәк, 8-дә. Аннары соң була кайтырга. Озатырмын. Гәрчә синең кебек кызларны озатырга куркыныч. Үзең теләсә кемне тискәрелеге белән үтерәчәксең. Э! Тынычлан, Руслан. Без бары конкурста кагылыш сорауны хәл итәбез. Сиңа алар кагылмый. Диананы кагылган сораулар мине дә кагыла дигән сүз. Үз өстенә күбә бирә аласың. Все, тынычлану. Кара! Эй, малайлар, китә, Данияр! Марат! Тынычланыгыз! Марат, сигездә күрешербез, Данияр, тынычлан! Я, ничек? Килеп чыгам. Әйе, бугай. Сездә ничек? Барып чыгам. Катлаулырак, ләкин нәрсәдер килеп чыкты. Бу бит безнең балачак хыялыбыз. Хәтерлисеңме, без мәктәптә нинди концертлар куя идек? Әйе, анда ниндидер сәхнә кагыйдәләрен белмичә иҗат итә идек. Шуңа иреклерәк идекме соң? Хәзер инде болай ярамый, тегеләй ярамый. Ничектер штамп буенча эшлибез кебек. Сиңа алай тоелмыймы? Миңа калса, ул кагыйдәләр булмаса, сәхнәдә хаос булыр иде. Аннары кагыйдәләр булганга, артистның профессиональлеген билгели торган үлчәү берәмлеге бар. Һәм мин барлык кагыйдәләр буенча иң яхшысы булырга планлаштырам. Син болай да курста иң яхшысы. Җитәрлек түгел. Әй, син гел перфекционист идең инде.